28 сентябрьдә сез бердәм дөнья телендә дигән бик матур чара әзерлисез икән. Нәрсәсе белән аерыла ул? Нәрсәсе белән ул аерыла? Башка чаралардан. Музыка бит инде ул көйләр, җырлар алар бит инде бар милләтне дә, бар халыкларны да берләштерә. Һәм безнең Камал театрының оркестры төрле композиторларның төрле уен коралларында шулай төрле көйләр уйныйлар. Һәм инде шуның белән сез төрле классик әсәрләр белән, төрле милләт композиторлары белән якынрак таныша аласыз. Гомумән, Шәрик клубында нәрсәсе белән дип аеры дип әйтәсем килә, безнең Кызгал камерный булгач, барсы да синең күз алдыңда, каршыңда гына. Теге һәм ул үзенчәле ниндидер җылы атмосфера бирә. Шуңа әйтәсем килә, октябрь аенда безнең Моңлы тарих дигән проектыбыз бар дип әйтергә була инде. Анда без җырларның тарихы белән таныштырабыз. Әйтик, менә халык җырларны без барыбыз да җырлыйбыз, әмма дә ләкин каян ишкилеп чыккан белмибез. Без белмибез. Менә Моңлы тарихка килсәгез, сез аларны беләсез. Менә спойлер итеп, бер җырның тарихын сөйләп бирә аласызмы менә хәзер? Әйтик, Олы юлның тузаны. Бит инде Тахир абый Якупов җырлый. Һәм менә шундый тарихы. Тахир абый бер кичкенә генә 4 юллык шигырь таба да, менә шул җырны аңа кемдер бирә дә, җырның башка юллары булмый. Һәм Лена апа шагыйрь Лена Шагырҗановага мөрәҗәгать итә, рәхмәт. Һәм инде ул аңа шулай ук 3-4 ни язып, ике куплет язып бирә ул аңа. Гомумән, Олы юлның тузанның җыры ул 4 куплетлы була. Һәм менә 4нче куплетын аның Лена апа яза. Әмма дә ләкин ул бик моңсу була һәм Тахир абый аның 3 куплетын гына җырлый. Аның 4нче куплетын сез белмисезме? Анда тәкъдим ителә ул димәк. Ул бар. Бу бик яхшы, миңа калса, алым, менә бу сез уйлап тапкан. Һәм беләсезме, менә кайбер җырлар бар, аның авторлары була, халыкта аны халык җырлары дип җырлыйлар. Һәм менә әйтәсем килә, гомумән, кайбер җырларны менә тыңлыйсың бит инде, уйлыйсың, күптәннән бер 19-18 гасырда язылгандыр инде бу дип. Гомумән, алар күбесе барысы да 20нче гасырда язылган. Һәм инде безнең менә 2 айга бер була Моңлы тарих. Әйтик, бер айда халык җырларга без аны багышласак, 2нче айларда без аны шулай безнең ылбат җырчыларыбызга багышлыйбыз. Вафира Гыйзатуллинага багышланган, менә Тахир абыйга багышланган иде. Һәм инде менә октябрь аенда Сара апага багышлыйбыз без аны.